Әфганчылар яшәгән йортларга элмә такта урнаштыру матур традициягә әйләнде. Бәйрәмдә локаль сугыш ветераннары Сорман, Тукай, Октаныш, Мамадыш, Кукмара районыннан килгән әфганчылар, райондашларыбыз катнашты. Мамадыш районының Җире авылыннан килдем. Бик шатланып шушы хәбәрне ишетеп, минем бергә служить иткән дустыма бүген менә шундый мәрмәр такта куялар. Яшьтергән йортына. Безнең өчен бик шатлыклы хәбәр булды бу. Мин моның өчен бик сөенеп килдем. Мөселманнар молодцы. Әле безгә бу килеп җитмәдән укырга җыйналар тоже. Олмаз Мирзаянов тумышы белән Октаныш районының Табанлы күл авылыннан. Ул 1966 елның 8 октябрында дөньяга килгән. Олмаз абыйга 11 яшь булганда гаилә Мөслимгә күчеп килә. 1984 елда Мөслим урта мәктәбен тәмамлый. Хәрби хезмәтне Төркмәнстанның Теджин шәһәрендә урнашкан хәрби частьтә башлый. Хәрби өйрәнүләр тәмамлангач, Олмаз Мирзаяновны хезмәттәшләре белән Әфганстанга озаталар. Ул Шиндан шәһәрендәге хәрби частькә билгеләнә. Разведка ротасында хезмәт итә. 27 хәрби операциядә катнаша. Шуларның берсендә кыюлыгы, батырлыгы өчен за отвагу медале белән бүләкләнә. Бер караганда шатлыклы да, бер караганда шиктер күңелдә яман суда шикелле. Ни өчен дигән менә Татарстаннан, даже Кукмарадан килгәннәр, служаклар, афганистлар, дуслар, классташлар, хезмәттәшләр. Бик рәхмәт аларга. Бүгенге көндә Олмаз абый агач төзелеш материаллары белән тәэмин итүче Киров урманы җәмгыятендә эшли. Тормыш иптәше Ләлә белән 2 балага гомер бүләк иткәннәр. Иң олыбыз минем 2 туган абыем була инде, әтиләребез бер туган. Менә бу көнне без бик көттек. Менә шул хәтле горурланабыз абыебыз белән, аның батырлыгы белән горурланабыз. Бик зур итеп рәхмәт район җитәкчелегенә, менә шу әфганчыларга бик зур рәхмәтебез. Сугышны үз җилкәләрендә күтәргәнгәме, Олмаз абый тормышның һәр мизгеленә сөенә белә. Ул җыр-моңга да гашыйк, баянчы да ул. Әфганстанда күргәннәре күңелен актарганда, баянын алып җыр суза, күңел җәрәхәтләренә дәва эзли. Киртәләр юк безгә, бараллым мин сезгә, исәләр дә җилләр каршыга. Әфганчыларның йортларына куелган элмә такта ветераннарга хөрмәт күрсәтү кирәклеген һәр кайсыбызга искәртеп торсын. Ә яшь буын өчен ватанпәрвәрлек, ата-анага, туган җиргә мәхәббәт үрнәге булып хезмәт итсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.